Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala işrafil mursalin. Seyyidina Muhammedin ala alihi ve sellem. Ozgan ilişte eğitilip bitmegen tağın bir fikir olda olsa, biz bu prezentatsiyadan sizin bilen şol netice yasay alabız. Arap tilinde kelgen sözlerini biz 100% özümüzün tilimizge, yoki rus tiline, tatar tiline, başka tillerge 100% to'g'ridan to'g'ri ma'no bilan ko'chirishga mumkinchiligimiz yo'q ekan. Ne uchun aytdik, masalan, agarda shuliq misol tatar tilidagi qo'l degan so'zni olsak, ham arab tilidagi degan yed degan so'zni olsak, ma'nolari qaybirovlari tatardagi qo'llanila turganina to'g'ri kelmaydi. Shuning sababli shuni esda tutirga kerak. Ham to'g'ridan to'g'ri tarjima etu ol oңай нәрсә түгел. Шуның сәбәпле революция хәтле күпкенә, хәтта Коръәнне тәрҗемә итмәгәннәр татар теленә. Ул 19 гасырның ахырларына, 20 гасырның башларына хәтле Коръәнне турыдан туры тәрҗемә итмәгәннәр һәм күпкенә дини китапларында татар теленә тәрҗемә итмәгәннәр. Ни өчен? Чөнки тиешле гыйльми дәрәҗәгә кеше ирешмичә bu мәгънәләрне айыра алмый, бутала башлый һәм башкаларны да бутый. Бу мөһим мәсьәлә, шуны истә тотсак иде. Йосиф хәзрәт, сезнең сорауларыгыз. Инде без сезнең белән әйтеп киттек, бөтен телләрдә фразеологический оборот дигән нәрсә бар. Фразеологик әйтем. Һәм дә инде шуның сәбәпле без монда чагыштырабыз. Бу очракта чагыштырганда, менә бу илештә дип әйтик, яд дигән сүз, кул дигән сүзгә туры килә. Һәм дә безнең татарда мондый сүзләрне беркем дә турыдан туры кабул аңламый бит инде. Аллаһ Тәгаләнең кулы бар икән, шуның хәтле бармаклары бар икән, шуның өчен куллануыбыз мөмкин. Ни өчен? Чөнки монда гарәп мәгънәсенә дә туры килә. Әйе. Anladım. Күрү мәсьәләсенә килгәндә, ул Имам Насафида да, Имам Тахавида да бар. Гомумән безнең Ханафи галимнәребез бу мәсьәләгә килгәндә, иң беренче biz ol көрү турында хәбәр бирә торган аятларны, хәдисләрне кабул итәбез, аларга иман китерәбез. Иң беренче мәсьәлә. Икенче мәсьәлә, Муътазилиләр шикелле мәхлукларга күрүне шатып кире какмыйбыз. Ни өчен? Муътазилиләр Аллаһ Тәгаләне күрүне кире какканнар. Ни сәбәпле? Чөнки алар анализ ясап, мәхлукларны без бу дөньяда шулай күрәбез икән, анда нур белән бәйле икән, анда урын белән бәйле икән, анда ераклык белән, расстояние белән бәйле икән дип, Муътазилиләр бөтенне кире кактылар. Һәм дә инде без дә иң беренче кабул итәргә тиеш, икенчедән мәхлукларны бу дөньяда күргән шикелле күрәбез дигән мәгънә булырга тиеш түгел. Ни өчен? Чөнки ул күрү турында да, ишетү турында да шулык мәсьәләне әйтергә була. Күрү өчен бу дөньяда билгеле шартлар бар. Әйтик, мәсәлән, нур. Физика буенча без беләбез, без предметларны үзләрен күрмибез, алардан чыгылган нурны күрәбез. Аннан иң беренче нур төшү. Икенчедән доступное расстояние дип әйтәбез, ераклык. Аннан соң арада пәрдә булмау. Аннан соң нурны үткәрә торган среда болу. Аннан соң
Күз мәсьәләсенә тукталып тормыйбыз, ни өчен күз ул кыямәт көндә бар, ул күздән кубара алабыз. Демәк, менә бу бөтен физик категорияларны җыеп без әйтәбез, Аллаһ Тәгаләне күрү менә шул физик категориялар белән бәйле түгел. Һәм дә инде әгәр дә Имам Насафига яки Имам Тахавига мөрәҗәгать итсәк, алар да бу мәсьәләне ачыктан-ачык аңлаталар. Әйтик, мәсәлән, Имам Насафи моңа тирән чумып әйтә. Бу урын белән дә бәйле түгел, Аллаһ Тәгаләне күрү ераклык белән дә бәйле түгел, нурның шагылышы белән дә бәйле түгел. Менә шул физик категорияларны кире кагып, без халыкка аңлатырга тиеш. Демәк, әйе, без аны күрәбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям хадисендә әйткән: "Кама тарауна камара лейлатул бадр", айны тулы вакытында күргән шикелле. Демәк, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям ачык күрәсез. Бер нинди шик булырга тиеш түгел дип аңлата хадистә. Демәк, күрүдә шик юк, нинди икәнлеге билгеле түгел. Mesela biz İsa'yık'a bu sorunu girgeç, bu aşıktan aşağıda bu bagafulistoğu metodoloji akidesinde de biz kabul ederiz, Allah'ın adı gelecek hadi hiçbir tarafsız değil. İlk dürüsü bu, ligleri verecekti. Çünkü hatta bütün cümlede belki de bütün tarafını değil. Ben nişik bu tarafını doğrular. Çünkü üzerinde ihtilaf var mı? Ne demiş bu? Yaxşı rəhmət. İndi gümumən Hanafiyə, Maturidiyyə aqidələrində bu məsələ boyunca ixtilaf yox. Allah Teala bütün oranda deyib aytı xata. Həm əgər də kişi bunu haqiqi məğnədə aytə ikən, ol dindən çıxırğa mümkün. Allah saqlasın. Şunun üçün bizning fikrimiz, Hanafi alimlərinin İmam Nasafi, İmam Tahavi, bizning fikrimiz Allah Teala oranğa vaqtqa muhtaç түгел. Allah Teala orun bilan bəyli түгел. Şol fikir. Ne için? Çünki orun o fizik kategoriya. Bütün orunda deysek, mında məğnəti var, tuvaletdə də barmı, ki ayak kiyim içində də barmı, nə şonda məğnələr o fikirə kilə bit indi. Əgər də indi biz Allah Teala bütün yerdə deyəndə, mında közdə tutırğa kirək, yəki gilimi bilən bütün yerdə, yəki qidrəti bilən bütün yerdə, yəki iradəsi bilən bütün yerdə. Şol məğnədə tutulsa, istə tutulsa, bu bizning aqidəyə to'g'ri keladi. Demək, gilimi bilən bütün yerdə deyəndə, birinin indi qarşılığı yox. Indi zatı bilən bütün yerdə deyəndə, mənsə indi dindən шығу болырға mümkün, Allah saqlasın. İndi Didar Şarif manısı Farsı tilində məğnəsini tigəl tekşirgə kirək. Əgər də zat turunda söz bara ikən, qiyamət gündə biz Allah Teala'nı görübüz mümkün. Amma da lakin nişik bilgilə түгел. Ayya. İndi nişik ikənligi bizə bilgili түгел. Ne için? Çünki bizning aqida, bizning fikrimiz boyunca Hanafi Maturidi yönəlişində məna boyunca aytib ketganimiz boyunca Allah Teala orun bilan bəyli түгел. Nişik ikənligi özünə bilgili. Ne için? Çünki Allah Teala başqa ayətdə aytı: "Euzubillahimineşşeytanirracim. Aqrabu min hablil varid." Sizning boyunuzdağı tamardan da yaxınraq. Başqa ayətdə Peyğəmbərimiz sallallahu əleyhi və səlləm turunda söz baratırğan ayətlərdə Allah Teala aytı: "Əgər də ol bu Qur'anni, hadislərini, dinni özündən uylab çıxarğan bolsa, Allah Teala aytı: "Laqata'nahu al-watin." Biz onun yürəginə kilətirğan tamarını izirdik deyə Allah Teala. Əgər də özündən silətirğan bolsa. Demək, Allah Teala'nın yaxınlığın biz toradan tora əlbəttə anlarga tiyiş түгел. Allah Teala bizə yaxın özünün şolay ilmi bilən,
Өзінің қыдыраты білән яқын. Нишек икәнлеге билгетеле түгел. Ни өчен? Чөнки бүгенге көндә фәндә әле физиклар бүгенге көндә әле казыйлар. Квантовая физика өлешенә керсәк, галимнәрнең фикере буенча, әгәр дә без атомны һәм аның электроннарны бүлгән сайын biz işkə şumabız, şunun xətli şumabız, nəticədə maddə yoxqa çığa, enerjiya yığına qala. Enerjiya yığına qala, şunun səbəblə biz bugünkü gündə onu anlatırğa nişik ikənligi, nişik Allah Teala yaxınlığı biz bugünkü gündə bilə almayız. Amma da lakin Qur'anda onun misalları көп. Şoluq aytik məsələn Firavun'u alsak, ona sihirçileri, seni Yahud malayı ötürə deyip aytib qoyğan bolsalar da, Firavun özündən тұрған bütün Yahud malayını ötürür için özündən тұрған bütün kişini koydu. Orası aytkanda подключил весь государственный аппарат. Amma da lakin ol Yahud malayını Allah Teala ona öz qolu bilən tərbiyələtti. Demek Allah Teala mənə şolay yaxın. Nişik ikənligi biz bir-bizdə anlata da almayız, bilə də almayız. Ne için? Ummu Sələmənin aytgan sözü və keyfi qeyri ma'qul. Onun nişik ikənligi bizning aqlımızğa sığmay. Allah Teala bizning hər birimizning aqlımızğa Cəlil Həzrət aytdığında onu, o misalını hər birimizning aqlımızğa предохранитель qoyğan. Kiminin предохранитель 3%'da tıra, kiminin de предохранитель 10%'da tıra. Көп işraqta 10%'dan artmay. Endi предохранитель janğaş, pribor işten çıqqan şekilli, kişinin o предохранителі yansa, endi mında psixiatr başlarına da yardım et Allah o kişiye. Devam etek mi? Dürüst nəşol Ümmü Sələmənin aytgan sözləri. Yaxşı, rahmet olsun. Yaxşı, devam etek muhterem cemaat. Axırғы üçüncü məsələ, bizning vaqt biraz qaldı. İman məsələsi. Slaydını köçürəgiz. Mında bizning 4 məsələ var. En birinci imanın anlatması nendi определение веры. İkincisi Maturidi yönelişine doğru kelmegen anlatmanın korkunuşu. Üçüncüsü iman özgermi mi, artmay mı? Hem dördüncü mesele o da olsa imanın nendi türleri var. Slaydını köçürəgiz. Tağın birini köçürsəgiz bola. Tağın birini köçürəgiz. Endi bizning Al-Maturidi alimləri imanğa anlatma bergəndə el-iman iqrarun bil-lisan və tasdiqun bil-qalbi. Demək, iman ol til bilan aytib, ko'ngil bilan isbotlaw deb aytadilar. Tağın slaydını köçürəgiz. Əş'arilərdə üçüncü ilish istələ oldu bolsa el-imanu iqrarun bil-lisan və tasdiqun bil-qalbi və amalun bil-jawarih. İman ol til bilan aytib, ko'ngil bilan ishonu hem jawarih a'zoların bilan g'amal qilib. Demak, menda ko'rib turamiz, üçüncü ilişkira oldu bolsa g'amal. Amma da lakin bizning şartlarda bigrakda g'amalni kirtu qo'rqinish tug'dira. Ne için? Chunki g'amalni qilmagan kishini imondan chiqaruv qo'rqinishi bor. Slaydni köçürəgiz hali. Demek, Əş'ari alimləri, Şafiğilər, Məlikilər, Hanbəlilər g'amalni imanğa kirtu bilan özlərinə zor problemi yasadılar. Ne için? Çünki her bir g'amal
кылмаган кеше турында алар бу гамәл кылмавы иманнан чыгармый дигән оговорка эшләргә мәҗбүр булалар. Бездә гамәл иманга керми, шуның сәбәпле без нинди ишракта да, нинди ишрак булса да мөселман кешене иманнан чыгармыйбыз. Әмма дә ләкин дөрес аңламаган ишракта менә бу определениены һәм дә инде турыдан туры сүзгә сүз тәрҗемә иткәндә, сүзгә сүз аңлатканда, монда инде мөселманнарның бер-берсенә дошман итеп игълан итәргә куркынышы бар. Ни өчен? Чөнки заманында Хариҗиләр сектасы барлыкка килеп, без аларны сезнең белән бүген искә алдык. Хариҗи сектасы барлыкка килеп, хәтта сахабаларны үтереп җиргән кешеләр. Һәм дә инде менә шул Хариҗиләр алар белән Гали радиллаһу анһу да сугышты. Һәм дә инде Габаси хәлифәләре дә, Умави хәлифәләре дә сугыш алып бардылар. Алар бетерелеп барды, яңадан дөньяга килделәр. Һәм дә инде әгәр дә ислам тарихын тикшереп карасак, хәтта кайбер гарәп кабиләләре үзләренең юл басарлыкларын аклар өчен бу фикерне файдаланганнар. Димәк, караван узып бара икән, вакытында иртәнге намазга азан әйтелмәде икән, димәк, яхшы, замечательно, булар мөселман түгел, бу караванга һөҗүм итәргә, аның малын алырга, хатын-кызларны, балаларны әсирлеккә алып кыл итеп сатырга, ирләрне үтерергә, малны үзеңә алырга ярый дигән фәтвәләр барлыкка килә. Һәм дә инде нәтиҗәдә бүген әйткәндә без сезнең белән белеп торабыз. 90-нчы елларда дингә ирелек бирелгәннән соң бер Кавказда гына 40-тан артык имам үтерелде менә шул фикер нигезендә, һәм берничә мөфти шартлатылды. Безнең республикада да андый хәлләр булдылар. Инде әгәр дә дәлилләрен тикшереп карасак, biz başka мәсьәлә күчәбез, иманның үзгәрүе, әмма дә ләкин дәлилләрне дә тикшерәбез. Ике слайдны күчерегез. Иман үзгәрәме, үзгәрмәйме дигән мәсьәлә. Ашариләр монда җавап бирәләр. Аларның дәлилләре менә шул. Ашариләрнең фикере буенча әл-иман язиду янқусу, иман арта да кими дә. معناسه دليله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. معناسه müminler alar şundaki kişiler eğer de Allah Teala iske alınsa, alarının көңелләре yumuşar, alarga Kur'an ayetleri okulsa, alarının imanların arttırır. Bu alarının delilleri. Endi bizning dalilga mürajaat etsek, tağın slaydını köçürегез. Bizning dalil Yusuf surasındagi ayet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. قالوا يا آبانا إن ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. İmam Abu Hanife imanğa anlatma bergəndə, həm iman artmı da, kimemi də digəndə, mənə şol ayatqa negizlənən, mənə şol ayatının axırına. Qıssanı barımız da biləbiz. Bu Yusuf surəsi 17-ci ayat. İmanğa определение məğnə bergəndə, İmam Abu Hanife mənə şol ayatqa negizlənən. Qıssanı barımız da biləbiz. Yusuf aleyhisselamның ağaları Yusuf aleyhisselamны özləri bilən kütüge alıp kitələr. Anda biləbiz qıyığa düşürələr. Özləri sarıqını şalıb, külməgini pişiratıb ətilərinə kiş bilən alıp qayıtıb külməkini kürsətələr, həm əйтələr. وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنِ لَنَا وَإِنْ كُنَّ صَادِقِينَ. Sen bizə şanmazsın. Biz dürüstünü silahuşu bulsak da, neticede İmam Abu Hanife'nin fikri iman ol tasdik. Tasdik demek nindidir məlumatını, nindidir informasyonu dürüst deyip tanı.
Дөрес дип тану, информацияны дөрес дип тану үзгәрергә мөмкин түгел. Әйтик, мәсәлән, бу стаканны алсак, барыбыз да моны стакан дип беләбез бит инде. Ничә процент стакан дип беләбез? Шулаймы? 99-да бармы? 100% моны стакан дип беләбез бит инде. Әгәр дә берәрсе әйтә икән, юк, бу 80%-ка стакан, 20%-ка бутылка. Димәк, ул кешене дәваларга кирәк инде. Психиатрларга җибәрергә кирәк. Шулай булып чыга бит инде. Менә шул ук мәгънәне, шул ук логиканы Имам Абу Ханифаның һәм аның шәкертләре гакыйда мәсьәләләренә күчерәләр. Димәк, Аллаһ Тәгалә бар, Аллаһ Тәгалә бер дип әйтәсең икән, ничек үзгәрсен? 80% Аллаһ Тәгаләгә ышанам, 20% Америка долларына ышанам буламы? Димәк, танысың икән 100% танысың, танымыйсың икән 100% танымыйсың. Шулай ук иманның калган нигезләре дә. Шуның сәбәпле Имам Абу Ханифа һәм аның шәкертләре иман үзгәрми дигән фикерне кабул итәләр. Инде сорау туа, алай булса нәрсә үзгәрәсең? Үзгәрә торганны без тәкъвалык дип атыйбыз яки иманның нуры. Һәм дә инде мисал китерсәк, слайдны күчерегез. Менә монда без күрәбез бер фигура прямоугольник, икенчесе түгәрәк. Димәк, Аш'ари галимнәре иманга бер күзлектән карадылар. Иман белән тақвалыкны бергә кушып, иман үзгәрә уйный диделәр. Ә безнең галимнәр икенче яктан карадылар. Чисто научно диябез, дип әйтәбез. Ханафи галимнәре иманны ул бер понятие дип әйтәбез, тақвалык икенче понятие, без аларны айырырга тиеш дип әйттеләр. Һәм дә инде нәтиҗәдә бездә иман артмый да кимеми дә. Инде шын барлыкта бу фигура цилиндр. Икесендә дә дәреслек бар, әмма дә ләкин безнең юнәлештә, безнең мәзһәбтә шундый фикер икән, без аны хуплыйбыз. Димәк, иман асылда үзгәрми. Үзгәрә тақвалык. Тагын 2 слайд күчерегез. Ахыргы мәсьәлә иманның төрләре. Бу безнең татар галимнәренең мирасында да бар. Габдрахим Утезиманинең шәригать мәсьәләсенә бәйле китапта. Һәм дә инде Габделхак хәзрәт Саматов та моны китерә торган булган. Моны күбебез беләдер. Кабатлау булса да искә төшереп китик. Иманның төрләренең нигезендә тaqlidi иман ята. Тaqlidi түгел, фитри иман ята, демәк, ул иман белән бала дөньяга килә. Ул иман әл-мисак вакытында адәм баласында хасил була, приобретенный дип әйтсәк тә була. Чөнки Аллаһ Тәгалә белән турыдан-туры әңгәмәдә булган ишракта хасил булган иман һәм бу иман белән Пәйгамбәребезнең саллаллаһу монда күрсәтелгән хадистә зикр ителгән буенча һәрбер бала ул иман белән туа. Аннан соң иманның икенче төре ул да булса тaqlidi иман, иярсен иман. Монсы шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу хадисенә килгәне буенча иманның бу төрен ата-ана тәрбияли. Инде иманның өченче төре ул да булса әл-иман истидлали, дәлилгә нигезләнгән иман. Адәм баласы үз акыл белән Аллаһ Тәгаләнең барлыгына, берлегенә дәлил табып, бу иманны үзенә булдыра. Әмма дә ләкин бу эшесендә дә кимчелек бар. Фитри иманның кимчелеге безнең беребездә ул фитри иманны хәтерләми, ни өчен? Чөнки ул күңелдә. Безнең акылыбыз ана формасында формалаша башлый, а фитри иман күңелдә. Без аны хәтерләмибез. Аны хәтерләтер өчен адәм баласын 10-нчы этаждан ыргытырга кирәк. Инде тaqlidi иманның кимчелеге бар. Ул да булса нинди кимчелек? Әгәр дә адәм баласы
үзе тәрбияләнгән җәмгыятьтән башка җәмгыятькә күчә икән, тәклид нигезендә булган иман үзгәрергә мөмкин. Без аның мисалларын күрәбез. Гарәп илләреннән Америкаларга, Төркиядән Германияга укырга килүче яшьләр намазларын да калдыралар, исерткечкә дә, кызларга да ияләшәләр. Димәк, тәклиди иманның кимчелеге бар. Истидлали иманның да кимчелеге бар. Ул да булса, әгәр дә безнең далилгә караганда кичлерәк далил, яки безгә караганда кичлерәк собеседник дип әйтәбез, каршыбызда булса, иманыбызны нишләтергә дигән сорау туа. Шуның сәбәпле иманның иң югары дәрәҗәсе ул да булса иман хакыйкый. Аллаһ Тәгаләгә хезмәт итү, гыйбадәт кылу аркылы хасил булган иман. Иманның бу төре бер нинди дәлилләргә мохтаҗ түгел. Сорауларыгыз? Бүгенгә шуның белән тамам. 3нче өлешне бетердек. Нинди сорауларыгыз бар? Димәк, асылда бездә иман үзгәрми, артмый да, кимеми дә. Иман 2 өлештән тора. Al-iqrarun bil-lisan wa tasdiqun bil-jinan, тел белән әйтү, күңел белән ышану, һәм дә инде игътибар итәргә кирәк, кайбер поддельный дип әйтик гыйбадәт исламиялар бар. Бүгенге көндә дә алар кулланышта бар. Һәм дә инде барыбызга да мөхтәсиб буларак, казый буларак игътибарлы булырга тиешбез. Бу мәсьәләгә игътибар итеп, андый гыйбадәт исламияларны оқыту процессынан алдырып, кибетләрдән алдырып, тикшерүне алып барырга кирәк.